Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Клибына карап каршы алалар, урынына карап озаталар. Әлеге мәкаль нәкъ менә топ клип хит парады турында. Якындагы арада бераз вакытыгыз бар икән. Аны безнең белән күңелле итеп, ял итеп уздырырга киңәш итәм. Сыйфатлы клиплар, премьера һәм урыннар булар барысы да топ клип хит парадында. Илмира Нәгыймованың Алтын бөртегем клибын сез бик яхшы беләсез. Ул безнең хит парадта 4 ай ярым вакыт булып, иң популяр клиплар рәтендә булды. Без Алтын бөртегем клибы өчен тавыш юллаучыларга һәм Илмираның үзенә бик рәхмәтле. Бүген без аны озатабыз һәм аның урынына премьера клип тәкъдим итәбез. Игътибар премьера. Яңа клип бүген Гөлнара Тимирҗановадан. Җырның исеме «Ике яр» дип атала. Елганың ике яры булган кебек, бу җырның да башкаручысы икәү. Гөлнара аны яшь җырчы егет Данир Зайнуллин белән башкара. Аның өчен ул беренче иҗат җимеше. Ә менә күпләр инде югалтырга һәм сагынырга өлгергән Гөлнара Тимирҗанова соңгы елларда вата җимерә, уку белән мәшгуль булган. Хәзер ул дипломлы белгеч, киләчәктә бизнес белән шөгыльләнергә исәбе. Әлегә клипларын карыйк һәм тавышларга күник үзләрен. Azabından intikse de Işıraşalmay iken iki yar Qaragaylı urman işlerinde İzgelengen kibik saksıklar Yazmış ulay usalı alıdağa Yasalığanımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Gözlerinden kaynar damşı damşı Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalı anımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı Şalmaz yarlar gül
yaşılar. İki yardan damgan koynar yaşlar. Deryalarda kuşulup ağalar. Yazmış ular yusalı aldağanımın. Yasalığanımın elle yazıklar. Gülüşüge haksız palvanalar. Saksı bulup yeşi ike yar. Yazmış ular yusalı aldağanımın. Yasalığanımın elle yazıklar. Gülüşüge haksız palvanalar. Saksı bulup yeşi ike yar. Saksı bulup yeşi ike yar. Saksıq bulub yaşı iki yar. Узган атнада топ клип тип парадында икенче урында булган Зейнеп Фархетдинованың «Кояш» клибы өчен бу атнада тавышлар азрак килде. Әмма алдагы атнада ситуация яхшырыр һәм үзгәрер дип ышанып калабыз. Ә сез Зейнеп ханымның спортсменка икәнен белә идегезме? Мин юк. Профессиональ спорт белән шөгыльләнмәсә дә, Зейнеп ханым гел хәрәкәттә. Ул стабиль рәвештә бассейн һәм тренажер залына йөри. Бик күп җәяү йөри һәм физик күнегүләр ясый. Шул рәвешле ул үзен формада һәм тонуста тота. Ә менә бу сәхнә кешесе өчен бик кирәк дип киңәш бирә яшь җырчыларга танылган мэтр. Ә бәлки, ул бездән качып кына Олимпия уеннарына әзерләнеп ятадыр, ә? Kıyaşığa göklerde yaktı günler dillerge ömürlerinin her minutu bizge bülek iterge ömürlerinin her minutu bizge bülek iterge. Ömrüde tütkanıda, uta
Жүрші Ирка икенче тапқыр әни болды. Бұл мәгълүматны мен сезгә узган атнада әйткән идем. Хәзер аның 2 кызы бар. Беренче кызыннан соң Ирка малай алып кайту турында хыялланган. Һәм икенчесе дә кыз булачагын белгәч, бераз борчылып калган. Ләкин аны тормыш иптәше Артур миңа кыз кирәк дия тынычландырган. Хәзер исә икесе дә балага шатланып та, сокланып та туя алмыйлар. Ләкин Ирка хәзер баласын кочаклап, өйдә генә утырыр дип уйламагыз. Инде февраль аеннан ул гастрольләргә җыена. Ә менә баланы сөйкле ире үзем караячакмын дип әйткән. Менә шундый хәлләр Ирка гаиләсендә. Ә Венер белән булган яши хөрмәт тәклифләре бүген 8нче позициядә. Ялкынан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни гүзәл хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың дөньяны, үтмәсләр гомерең һич ялгыз. Hürmetle başıyım, karşıma min kilem, böyle gitem şuşu güllerini. Şad bulsun küngelin, atsın güzel dağlar, yemletip iyileşek günlerini. Rahmet gene diyem, yılmayam hem gülem, tarmaşlarını güller itik biz. Yaşayan da jurlap, birge gülüp oynap, bik tiz kilmez bizge mangla kız. Güzellik, makruluk, ulusu bakırlık, hürmetler yaşakçı dostlarını, alınlar, alınlar, geçine geçirler, yanlar artık bu dertli jırlarını. Güzellik, makruluk, ulusu bakırlık, hürmetler yaşakçı dostlarını, alınlar, alınlar, geçine geçirler, yanlar artık bu dertli jırlarını. Güzellik, makruluk, ulusu batırlık, hürmetler yaşakçı dostlarını, alınlar, alınlar, geçine geçirler, yanlar artık bu dertli jırlarını, yanlar artık bu dertli jırlarını. Узган атнаның лидері болған Гүлназ Батталова ұйқысызлықтан интіге. Сәбәбі бәлки бұл атнада біріншілікке шықмауыдыр деп ойлаған едім. Жоқ екен, ішлер күпке жиддейрек. Біріншіден оның сессия, түні бойы курс ішлер язу, имтиханға әзірлену, оқу, ятлау һәм башқасы. Һәм соңына инде йоқыға кету. Ертең таң белән кабат сикереп тору. Башта оқуға, аннары Мисс Татарстан конкурсына әзірлену.
Әміне сүз оңайыннан bu жымғада, яғни бүгін шушы мезгіллерде аның финал іліші өте. Біз Гүлназға зор оңышлар тілейбіз. Әйінді мұндан қала фитнес-зал һәм үзәйтмішлі туфли һәм туфли. Шоппинг дегенді аңлата. Булашақ мис үшін шоппинг ол яқшы шүгіл. Қайдасың ул сөйі, қайдасың менің хыялым. Төшімді мен аны тапқан едім. Дей қойындым, сен хаман еректі балқайсың, сузылды сеңа қоларым. Хыял күш берер, юллар өтерге. Сен шақыр мені, кірсе сағыш көңліңе. Сен шақыр мені, дауалар аша өтем. Қалдырма мені, сенсіз елдазлар сөне. Көз яшым жетмес, юғалтсам әгер. Sırlarımı şişip söyledim жылы жийлерге. Nur sebep usınlar yüreğinde. Güller bulup sen yarım yaşaysın, koy жерде düşümde gördüm biz birge. Riza küterge, seni мәңгіге. Sen şaqır meni, kirse sog'ish ko'nglingga. Sen şaqır meni, davolar aşa o'tem. Qoldirma meni, sensiz yulduzlar so'nar. Ko'z yashim jetmas, yo'qolsam agar. Sen şaqır meni, kirse sog'ish ko'nglingga. Sen şaqır meni, davolar aşa o'tem. Qoldirma meni, sensiz yulduzlar so'nar. Ko'z yashim jetmas, yo'qolsam agar. Sen şaqır meni, sen şaqır meni. Qoldirma meni, sensiz yulduzlar so'nar. Ko'z yashim jetmas, yo'qolsam agar. Qaydasın ul сөйі. Илшат Валиев язға таба тағын бір клип түсіруге жиына. Ол анда барлық туғанларын, бабайларын да түсіруге тілейді. Алар исен шағында истәлік үшін шілтесін келе деген уй мақсаттар білән яны бері Илшат. Бүгінгі күнде өзінің контакттағы бетінде Совет заманындағы агитацион плакат ярдәмінде «Әсин, топ клипта минем үшін тауыш бердің ме?» деп, сізні тауыш бергенде.
келсе сиңа қорқыныш хәбәр Мин йөргән яктан ерактан ышана күрмә һаман яратам ашыга күрмә ялгыштан саклан һаман яратам Yıldızlı ayaz kөгеңіне әгәр Ауыр бұлытлар қаплап кетсәләр Қаршы искән жел қапланса тыныға Нық бұл сен генә тик сен жанымда Жанымда Сақла сүйүне таплама берү Олық хисләріне Аklama berük Uzar ömürler Akkan su gibi Ömür bir güne Süyümen gelik Uzar ömürler İsken jil gibi Süyümen gelik Seni canımda Başıga күрмә Ялгыштан саклан Һаман яратам Һаман яратам Һаман яратам Һаман Шулай хит парадының уртасына, яғни бірінші бишлігіне дә келіп жеттік. Гүлнар Шакироваға хәзер күпләребез қызығып қоярбыз. Чөнки ул хәзер Фиргауиннар илендә. Ул хәзер Мисырда. Урта диңгездә рәхәтләнеп ял итә. Су керә, кызына, барырга иде хәзер аның янына. Ләкин билет алыр алдыннан мин сезгә клибын күрсәтеп үтим. Ул сезнең ярдәм белән бүген чираттагы урында.
Geleceğim, tırmışayım, feriştem sin ümitim, sana digen siyulerim, mehabetim, sin bir bütün, yoktur benim ayladığım, sular havam seni bağlamam, akışkayım, balkışkayım, min bir gün sensiz duralmam, yoktur benim ayladığım, sular havam seni bağlamam, akışkayım, balkışkayım, min bir gün sensiz duralmam. Akışkayım, balkışkayım, min bir gün sensiz duralmam. Akışkayım, balkışkayım, min bir gün sensiz. Hürmetli dostlar, soңғы арада хаски тұқымлы итлер белән фотога төшү бик популярлашып китте. Әле бер көнне бер җырчыга исемен әйтеп тормыйм. Хәзер сезнең белән фотога төшү популяр түгел. Хәзер хаски белән фотога төшү популяр дип тотырдым. Мин хәзер иткә үләргә тиешмен инде дип килә ул да. Оксана Дмитриевнаның да контакттагы аватаркасында хаски белән төшкән фотоны күреп алдым. Ничава күренәсе булай? Икесе дә матурлар. Canım yılağınığa tezlendim de, min köklerden seni sıradım. Kök yüzünden yaktı yıldız uçtu, sen kilesin deyip yuradım. Min köklerden seni sırab aldım, yaratırman yürek dalganışı, barı sinağına tapınırman. Kökler bizini üzüne alganışı, barı sinağına tapınırman. Kökler bizini üzüne alganışı. Yoravlarım boşqa gitmediler, yıldız gibi kildin yaktırıp, suyuq azapların sağışın yuып, suyunişlerimni arttırıp, min köklerden seni sırab aldım, yaratırman yürek dalganışı, barı sinağına tapınırman. Kökler bizini üzüne alganışı, barı sinağına tapınırman. Kökler bizini üzüne alganışı. Yar sulardan şaşkan hisni tıyıp, yumuşak nurlar siptin yanıma, şifa bulup kirdin көңіліме, deva bulup tamdın canıma. Min köklerden
işe Bары сиңа гына табынырмын Күкләр безне үзенә алган өчен Мин күкләрдән сине сорап алдым Яратырмын йөрәк талган өчен Бары сиңа гына табынырмын Күкләр безне үзенә алган өчен Бары сиңа гына табынырмын Күкләр безне үзенә алган өчен Шулай итеп, призлы эшлекне дә ачып җибәрәбез. Лилия Муллагалиева хәзер җырчы гына түгел, теле алып баручыда. Әле күптән түгел Татарстан каналларының берсендә Чулпан Гарипов белән дуэтта мәхәббәтле язмыш дип аталучы тапшыру алып бара башлаган. Лилия озакламый мега популяр алып баручы булып китмәгәе. Аннары инде без аны җырчы буларак ишетмәскә дә мөмкинбез. Ләкин борчылырга әле иртәрәк. Сезнең тавышлар күбрәк килеп, клипы югарырак урыннарда булса, гел җырлап кына йөрер. Һәм инде миңа да конкуренция булмас. Ишетәмсең сиңа атап җырлыйм Күзләремә бәлкем карарсың Җаным тулы якты икәнлеген Күзләремә карап аңларсың Ишетәмсең сиңа атап җырлыйм Бәхет булып кершиемә Җәй уртамда язны өмет итмим Бик азга да күңелем сөенә Китә калсам арайырак димә Шикләп булмый җаннар арасын Җырымны син бары тик отып кал Җырым аша килеп табарсың Китә калсам арайырак димә Шикләп булмый җаннар арасын Җырымны син бары тик отып кал Җырым аша килеп табарсың Ишетәмсең сиңа атап җырлыйм Җаны җылымны бүләк итәрмен Сафлык булып керсәң акыймә Мәңге тугры булып көтәрмен Ишетәмсең сиңа атап җырлыйм Иркәләрмен, шашып сөярмен Шатлыкларың белән янармын да Кайгы килсә бергә көярмен Китә калсаң арайырак димә Шикләп булмый җаннар арасын Җырымны син бары тик онытма Җырым аша килеп табарсың Китә калсаң арайырак димә Шикләп булмый җаннар арасын Җырымны син бары
Мактаулы 2-нче урынга да килеп җиттек, дуслар. Лилияна Газизова төрле конкурсларга әзерләнеп йөри. Берсе Сандугач дип исемләнгән җыр фестивале, ә икенчесе гомумән башка жанр. Күптән түгел Мәскәүдән кайтып Казанда Призрак опера дип исемләнгән мюзиклга кастинг үткәргәннәр. Һәм анда безнең Лилияна да катнашкан. Әлегә нәтиҗәләре билгесез, ләкин менә Мәскәүгә дә китеп бармагай әле дигән шикләр бераз күңелне кимерә. Нәрсә булса шул булыр. Әлегә клибы һаман да бездә. Һәм ниһаять беренче урын. Бу атнаның лидеры. Әлеге клип өчен тавыш бирүчеләр бу атнада бик нык тырыштылар. Ә хәзер клипның хуҗасы турында миңа бер хәбәр килеп иреште. Имеш Сөмбел Билалова Мәскәүдә концертка билетлар сата. Аның билет кассасында утырганын күргәннәр. Ул чыннан да Сөмбел булганмы? Әллә инде аның двойнигымы? Менә монысын төгәл әйтә алмыйм. Әгәр төгәлрәк информациягыз булса, миңа да әйтегез әле. Концертка бушка керәсе килә бит.
Yalqız ko'zalab ko'kka o'ralar Yaxshi so'ziga kulashishima kibir Qotadashsang yashka ko'nglar Menimi ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solg'in so'zlar bilan dasha ko'rma Soqlab qirov timasin Solg'in so'zlar bilan dasha ko'rma Soqlab qirov timasin Menimi ko'ngil dengiz usti kibir Tan to'lqinida quyosh yugurar Qotadashsang ko'tariladi ovoz O'ksib yig'lab yorg'a to'gilar Menimi ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Soqlab qirov timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Soqlab qirov timasin Menimi ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Soqlab qirov timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Soqlab qirov timasin Soqlab qirov timasin Шулай итеп, топ-клип хит парады ахырына якынлашты. Сез, дуслар, клиплар ярышында катнашкан клиплар һәм җырчылар өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Чөнки аларның хит парадтагы язмышы бары тик сездән тора. Сайтыбызга кирип, һәм SMS аша тавышлар юллагыз. Бер SMS тавыш ул интернет тавышка тәңгәл. Шунысын да онытмагыз. Күбрәк SMS тавышлар да бәрсез дип ышанып калам. Әлегә мин Ильяс Газизов, сезнең белән бүгенгә сау булашам. Очрашканга кадәр.